киттек әби баба янына. Ел сайын шулай эшлибез, без әтинең ялында. Җиләк тә җитек, без анда ак буйларында йөрдек. Мөслимнең бар матурлыгын һәм туганнарны күрдек. Ләйлә белән Әминәне күрәсе килеп тора. Безнең яратканны алар үзләре белеп тора. Алар белән бергә булу шундый рәхәт күңелгә. Бөтен дөнья алар барда чын бәхеткә күмелә. Ләйлә, Әминә, без дә сезне бик нык яратабыз. Велосипед белән дуслык анда арты тагында. Күреп кайттык бабабызның туган үскән ягында. Мөслимдә рәхәт, шулай да Казанын сагындыра. Чөнки анда дусларым һәм бакчабыз көтеп тора.